TMTV. Хәерле сәгатьтә, дуслар! Эфирда шоу-без тапшыруы һәм мин Ленар Гыйләҗев. Татар эстрадасының иң кайнар яңалыклары алдагы минутларда. Иркенләп утырыгыз, без башлыйбыз. Дилә Нигъмәтуллина үзенең элеккеге ире Марат Мухин белән әлеге фотоны урнаштырды. Сез әллә бергәме? Шундый матур пар дип бик күп кеше комментарийлар язды әлеге фото астында. Белгәнебезчә, Дилә Марат белән аерылды. Аларның кечкенә кызлары Сәфинә хәзерге вакытта Дилә белән яши. Дилә инде икенче тапкыр кияүдә булса да, Марат белән фото куюы халыкта резонанс барлыкка китерде. Шуңа күрә без Диләдән әлеге хәлне аңлатуын сорадык. Тик ул комментарийлар бирүдән баш тартты. Күрәсең, Дилә бераз гына адашкан, нәрсә әйтергә дә белми. Татмус ТВ каналында яңа проект старт ала. 1 октябрь көнне сез Балалы солянка хит-парадының премьерасын карый алачаксыз. Зәлия Зиннурова, Ләйлә Таишева һәм Рамил Шарапов нәни йолдызларны барлаячак. Сезнең дә балагызның җыр яисә клибы бар икән, сез аны безнең адреска юллап Балалы солянкада катнаша аласыз. Һәр сишәмбе кичке 8-дә ТМТВ каналында Киләчәк буын хит-парады Балалы солянка. Балалар һәм яшүсмерләр күзлегеннән шоу-бизнес нинди була? Тапшыруның алып баручылары Зәлия Зиннурова, Ләйлә Таишева һәм Рамил Шарапов нәни йолдызларның шәп клипларын сезгә күрсәтәчәкләр. Татарстанның ат казанган артисты Иркә җиң сызганып үзенең сольный концертына әзерләнә башлады. 13 октябрь көнне Уникс концертлар залында узачак әлеге тамашага санаулы билетлар гына калып бара. Шуңа да искәртеп үтәргә кирәк, бу елны җырчы Бәйрәм ансамбле белән эшли башлады. Нияз Хаматшин TMTV Production белән берлектә клип төшерде. Килсин дип аталган җырга төшергән әлеге клипны сез TMTV каналында күрә алачаксыз. Әлегә без сезгә кыска гына тизерын тәкъдим итәбез. Килсин, килсин, кил миңа бер наз булып. Килсин, килсин, кил моңлы җыр булып. Ал син йөрәк түрләремдә, йөрәк түрләремдә әйтелмәгән сер булып. Яңа клиплар рәтен дәвам итеп, чиратта Рәдиф исемле җырчыбыз. Ул безгә үзенең клибын тәкъдим итә. Әйдәгез, тизерын карап үтик. Онытырга тырышсам да, ялгызлыктан җаным сызлана. Төшләремә кереп, мине газаплама, йөрәгемдә калдырдың гомерлек бер яра. Узган атнада концертлар сезонын театраль солянка белән ачып җибәргән идек. Зәңгәр шәл ремейк дип аталган тамашадан Байбулат кызыклы репортаж әзерләгән. Бергәләп карыйк. Хәерле кич, дускайлар! 2019 ел Рәсәйдә театр елы булып игълан ителгән иде. Һәм инде шул уңайдан Барс Медиа татар медиа үзәге э, монда филармония концертлар залында театраль солянка проектының беренче көнен башлап җибәрә. Һәм инде без шоу-без командасы бүген биредә э, сәхнә артында ниләр бар, тамашачының фикере нинди, барысын да белергә тырышырбыз. Шулай итеп, башлыйбыз. Телефоннарыгызны сүндереп куерга онытмагыз. Дуслар, без инде репортажыбызны алга таба дәвам итәбез. Һәм менә Айгөл, Айгөл килә әле. Айгөл Рәхимова менә шушында матур гына итеп утырып тора. Айгөл, ничек кәефләрең? Кәефләр әйбәт, Аллага шөкер. Ә, син бит инде үзең яшь кыз, име? Ә монда ә, ниндидер бер теге абыстай ролен башкарасың, үзгәрергә авыр булмадымы? Юк, әлбәттә, үзгәрергә авыр булмады, чөнки бит инде мин театр факультетында укыдым һәм инде еш кына карт теге яшьтәге абыстайларны уйнарга туры килгән иде. Ә, бүген нинди җырыңны җырлыйсың? Хатын-кыз теләге. Менә тагын бер сорау име сиңа. Кайчан безгә, шоу безгә махсус кунак булып киләсең? Чакырмыйсың бит. Бер көнне чакырдым мин сине. Әйе, Син генә ишетмәдең только. Мин Кытайда идем шул вакытта. Менә Кытайдан кайттың, хәзер алга таба көтегез, тиздән сезнең экраннарыгызда. Айгөл, уңышлар! Рәхмәт бик зур! Ә шулай ук, дуслар, менә бүгенге спектакльдә төп рольләрнең берсен башкаручы Ландыш Нигъмәтҗанова минем янымда. Ландыш, синең ничек хәлләрең? Әйбәт әлеге, Аллага шөкер. Тамашачы ниндирәк? Тамашачы әйбәт кабул итәме? Тамашачы безнең гел әйбәт кабул итә, Аллага шөкер, яратып. Алар инде һәрбер сүзләрне тыңлап, җырлашып, менә шулай итеп утыралар, безгә ничектер ярдәм дә итәләр дип. Менә э, тагын дәвам итеп, балаларыгыз ни хәлдә дип сорыйм әле. Аллага шөкер, үсәләр. Менә шуннан чыгып тагын бер сорау инде сезнең бит инде өйдә көндә бәйрәм, көндә концерт, көндә спектакль име. Менә шушы рольне ятлаганда, өйрәнгәндә булыштылармы алар? Ой. Мин инде аны өйдә ятлый алмыйм. Шулай, балаларны тараткач, мәктәпкә башта, аннары икесен балалар бакчасына, аннары эшләрне бетереп, шулай итеп, бәлки теге карап-карап эшләр эшләп, Менә шулай гына инде. Өйдә син күбрәк оператор ролендә име теге төшерәсең балаларның уйнаганнарын? Мин инде теге э, ничектер максат куймыйм үземә менә шулай бүген видео төшерәм дип. Күреп алсам, уйнап утырсалар, берәр кызык сөйләшсәләр, э, шунда тотып алам да төшерәм. Ә аңа бит вакыт кирәк. Шулай бит. Утырырга андый сценарий язып менә шулай төшерәбез дигән әйбер юк бездә алай. Менә э, кайсы нинди солянка күбрәк теге дулкынландыра, каушата? Гади солянкамы яки инде менә шундый театраль солянкалармы? Гади солянкада без бит җырлыйбыз гына, ә монда уйнарга да кирәк. Э, ничектер э, үзеңнең ролеңне ничектер башкарып чыгарырга да кирәк бит. Син, мәсәлән, Мәйсәрә ролендә уйныйм икән, Мәйсәрә булырга кирәк. Ул бит инде бераз оялчанрак, менә шушындый. Нинди менә ничек сценарий буенча язылган, безгә барысы да бер нәрсә дә төшереп калдырмыйча эмоцияләребезне ничектер туплап, шулай итеп безгә төшергә кирәк. Шулай. Мондыйда таләпләр күбрәк инде, димәк, әйме? Әлбәттә, әлбәттә. Менә сез бит инде сәхнәдә Илназ Бах белән э, мәхәббәт уйныйсыз, димәк, мәхәббәт күрсәтәсез. Мин дә сине яратам, Булат. Э, Фәрит Таишев тормыш иптәшегез көнләшмиме? Юк, нишләп көнләшсен? Мин бит аңа Мин бит аңа урыслар әйтүче повода не даю. Юк инде без бит инде артистлар, без без бөтенебез дә дуслар. Э, аралашабыз, дуслар бөтенебез дә. Шуңа күрә андый безнең татар эстрадасында андый ничектер көнләшүләр э, минем очратканым юк, Аллага шөкер. Ул бит инде көнләшү булса ул авыр булыр иде. Менә беренче бүлек тәмамланды, икенче бүлектә сезгә уңышлар телибез һәм инде сезне күзәтәбез, яме? Рәхмәт. Рәхмәт. Ә, дуслар, безнең инде беренче бүлек тәмамланды. Менә шушы сәхнәдә инде ә, Илназ Бах Булат ролен башкарды. Ә, минем рольне башкарды дисәң дә булаймы? Дусларым сагынып кайттым дип менә шундый матур җырлар белән менә үзе дә уйнап йөри. Менә карагыз, Илназ. Гарм Сәлам, ничек хәлләр? Аллага шөкер, Аллага шөкер. Синдә ни хәл? Әйбәт, бу баянмы, гармунмы? Бу э, мини гармун, мини баян. Э, Илназ, беренче бүлек тәмамланды. Ничек? Шулаймы? Ничек кәефләрең, гомумән, менә ничек эмоцияләр? Аллага шөкер, мин пока ни, э, шундый нидә? Эйфория, иә, менә икенче бүлек башланырга тора, чөнки мин башлыйм. Э, син бит инде монда Булат ролен башкарасың, име? Элек Булат ролен башкарырга хыялланган идеңме? Теге хыяллана идеңме? Э, хыялланган дигән әйбер юк иде, но аның җырларын җырладым. Булат, Булат кайткан, бүләк алып кайткан дигән. Дусларым батырып, ай, э, кат, сагынып кайттым. Син бит инде үзең дә гармунда баянда уйныйсың, име? Нишләп уйнап менмәдең сәхнәдән, әйт әле. Юк, юк, монда сценарийның авторлары, әйе, алар шулай куйган. Дусларым сәлам әйттеләр, матур дусларга, якын дусларга, синдә кодаша өч сүз калмаган. Э, шулай кирәк иде, действительно. Һәм дөрес тә. Э, менә шулай әйт әле тагын, э, шушы солянкада башка елларны катнашкан бар бит инде синең, яме башка елларны. Берәр нинди кызык хәлләр була идеме сәхнәдә? Болай, безнең монда бит бөтен нәрсә экспромтом дөресен әйткәндә, сценарийны укыйсың, анда бөтен әйбер теге дөрес китапча ни язган. А экспромтом чыга, кайвакыт теге сүзләрне онытасың да, име? Борыласың да теге сүзләрен актара торасың менә байтын сүзләрен. Аннан соң, эй, туктале! Бу бит анда түгел. Шуннан соң теге Раяз янында, кем анда башкасы әйтте, туктале, бу бит инде алдагы бүлектә бит. Бу сүзләр алдагы бүлектә бит инде. Менә э, синең уйлавыңча, ни өчен сиңа биргәннәр әлеге рольне? Менә синең реклама бара. Аллаһ шөкер, Аллаһ шөкер, мин бер дә көтмәгән идем бу рекламаны буласын монда. Ни өчен биргәннәрен моны инде Гөлназ Сафардан сорарга кирәк. Һәм мин аны уйлыйм, ничектер менә миңа бик ошый бу роль. Һәм Гөлназга рәхмәт. Уңышлар сиңа икенче бүлектә дә карыйбыз, яме куанабыз. Илназ Бах! Легендар Ишан хәзрәт ролен башкаручы Илдар Әхмәтов минем янәшәмдә. Илдар, ничек сиңа тамашачы? Хәерле кичләр. Сәннәрмесез? Халык әйбәт, әлеге бик яхшы кабул итә. Әйтергә кирәк. Э, ничек дип әйтим инде? Халык һәрвакыт җылы. Бу филармония залында һәрвакыт халык җылы каршы ала. Бик әйбәт, миңа ошый. Менә бер авылдан Өч хатын берьюлы өч хатын алса, бу авылга бәрәкәт ява, ди китап. Кит аннан. Өчне алсаң, йөрәк авырулары, чәч коелулар бүләккә, ди. Менә э, син бит инде Ишан хәзрәтне уйныйсың, име? Әсәрнең оригиналында э, Ишан хәзрәт Мәйсәрәнең шайтаннары бар дип, шайтаннарын кумакчы була. Бу шушы э, спектакльдә дә бармы андый гамәл? Андый гамәл бар, нишләп булмасын. Э, ул гамәлне без эшлибез. Бәрәкалла, бәрәкалла, иншалла. Шул әйберләрне эшләрбез. Хәзрәт. Әү, кызым. Минем телефонымны өшкереп бирә алмассың микән? Инстаграмга фоткалар куям, нигәдер лайклар җыймый. Әллә шайтаннар инде, мин әйтәм, үзләренә җыеп бара. Синең уйлавыңча, ни өчен син нәкъ тә ишан? Ишан, беренчедән, сүзләре күп булганга. Син, син димәк, сүзләрне җиңел ятлыйсың инде, димме? Әйе инде, теге әзрәк тасвирлап, шулай иттереп э, истә калдырабыз сюжетларын. Э, тагын бер әйбер сорыйсы килә, җәй көне синең белән төшереп күзлек югалган иде, таптыңмы? Әйе, юк, таба алмадым. Кабат-кабат барып эзләп карадым, Байболат. Юк. Икенче, икенче елы барып карарбыз, бәлки табылыр. Әйе, Алла бирсә табылыр, иншалла, иншалла. Бәрәкалла, бәрәкалла. Бәрәкалла, бәрәкалла. Мәйсәрәнең ахирәте Заһирә ролен башкаручы Ләйсән Гыймаева минем янымда. Ләйсән, ничек кәефләрегез? Кәефләр әйбәт, менә беренче бүлек бетте инде. Хәзер менә минем чыгышларым күбрәк икенче бүлектә, шуңа күрә менә әзерләндем. Бу нинди парик бу? Бу нәрсәне, нинди рольгә? Булат абый янына барыр өчен инде мин инде нитәм теге, ниндидер образга керәм. Урманга барам мин аның артыннан, әй, шуңа күрә Шүрәле, ой, Су анасы ролендә. Менә әсәрдә бит ул имә Заһирә үз-үзе ничектер теге э, бик шук, э, шундый теге бик тиз йөри торган, бик кырыс шундый теге э, хатын-кыз, имә кыз, син тормышлары шундый укмы? Яки бераз гына алай алай ук түгелме? Юк, андый чаклар да була. Әйе, әлбәттә инде. Ничек теге җебегән ни булсаң анда сразу басып китәләр. Бәләкәч Зәйнәпнең хәлләре ничек анда, әйтегез әле. Ой, бәләкәч Зәйнәпкә яшьтә 4 ай булды, Аллага шөкер, нормально все. Җырлый башладымы? Ә, җырлый, бии инде. Менә нәкъ менә балаларча инде. Тагын безнең менә тагын безнең тамашачылардан килгән шундый бер сорау бар, име? Э, ни өчен Ләйсән Гыймаева елдан-ел чибәрләнә, яшәрә микән ул дигән сорау. Менә шушы әйбергә нинди комментарий бирерсез микән? Чынлап шулай дип әйтәләрме? Мин дә кушылам аларга. Рәхмәт, рәхмәт. Аларның аларның берсе мин ул халыкның. Рәхмәт бик зур. Белмим, ирем яхшы бит инде минем. Ирем, балаларым. Әлбәттә, ирем, балаларым, гаиләм, иң мөһиме шул. Бәхетле хатын-кыз менә шундый була. Ләйсән Гыймаева һәм Заһирә. Рәхмәт, уңышлар. Рәхмәт сезгә дә. Э, Зәңгәр шәл пьесасында Сабирә образын башкаручы Рената Тей минем янымда. Хәзер инде Рената, менә бүген беренчедән сәлам. Сәлам. Э, менә бүгенге образың белән синең тормыштагы э, теге үзеңнең характерың туры киләме? Ой, юк дип әйтә алам. Э, ни өчен дисәгез, мин э, бүгенге менә образда инста-диваны уйныйм. Э, минем инде теге үземә калса, мин бик теге оялчан историяләр төшерергә дә бик теге оялып кына төшерәм. Но менә бүгенге сәхнәдә ничектер миңа шул образга керергә һәм гел үземне инста-дива формасында тотарга туры килә. Димәк, бөтенләй башка яктан күрсәтәсең үзеңне, димме? Әйбәт, бу бит инде чын актриса дигәнне аңлата. Шулайдыр, анысын инде халык кына әйтә ала. Менә э, шушы бүгенге э, күренештән соң э, үз образымны бөтенләй тудыра алдым микән, юк микән? Ә менә сүзләрне син ничек авырдан ятлыйсыңмы яки инде сиңа җиңел теге су шикелле генә эчәсеңме? Утырып биттән карап өйрәнәм икән, ул миңа читен бирелә. Ә инде менә спектакльнең репетициясе барышында ул миңа ничектер җиңелрәк, анда теге диалог бара бит инде, шуның өчен җиңел бирелде бу юлы, Аллага шөкер. Менә тагын чакырсалар, Ринат, әйдә, тагын спектакль куябыз дип катнашасыңмы? Рәхәтләнеп. Димәк, без инде сиңа тәкъдимнәр көтәбез һәм инде синең яңа җырларыңны көтәбез, яме, уңышлар. Рәхмәт, рәхмәт бик зур. Юк йотлыгып яратырга түгел дип җырлый безнең Илсаф, Илсаф абый, Илсаф абый, ничек, ничек хәлләрегез? Мин сине. Аллага шөкер, әйбәт, әйбәт. Бүген шушы җырыгызны җырлыйсызмы? Юк, башка җыр. Монда әзрәк э, темага туры килә торган, бергә теге галәмгә оча торган хыял дигән җыр. Әй-әй-әй. Сез бит инде бүген безнең Галәви образын, имә каравылчы булып уйныйсыз. Каравылчы, әйе, монда инде ул безнең заманалаштырылган. Бераз гына, бераз гына түгел инде, күп. Моңа хәтле, ну, моңа бу инде теге тупас сорау булыр име, ләкин шулай да сорыйм, берәр кайчан теге кайчан да булса каравылчы булып эшләгән юкмы? Ә, дөресен генә әйткәндә бар иде, малай вакытта безне менә чегендер сакларга, анда печән басуын сакларга, э, игендә ток, ток бар бит әле, игеннәрне җыя торган инде. Шунда без э, шулай э, малай чакта эшли идек яшь вакытта. Димәк инде бу Галәви бит инде безнең каравылчы, димәк рольгә кереп китәргә авыр булмаган инде, әйме? Ну бик җиңел түгел инде, дөресен генә әйткәндә спектакль. Тырышлык таләп итә инде. Әйе, әйе, ну Аллага шөкер, әйбәт кенә бара. Менә шушы көй астына матур гына итеп Лейнаны кочаклап утыра Илназ Бах. Лейна, ничек хәлләрең? Бик яхшы. Аргансың ахырыймы? Юк, рәхәт. Ничек син бит э, мондый проектта беренче тапкыр, ничек сиңа? Э, беренче тапкыр, но это очень круто. Мин театральныйда укыганда, театральныйдан киткәч инде спектакль берәр кайчан уйныйммы диеп Уйлаган идем. Уйнадым, ие. Әй, син бит инде театраль белемең бар, син, димәк, сиңа җиңелрәк булгандыр, име, ничек уйлыйсың? Җиңелрәк. Юк, караганда. Ә, караганда. Әйт әле, яңа хитларыңны кайчан көтәргә? В ноябре. Ноябрьдә. Димәк, көтәбез. Телендә только ул. Рус ә татар телендә кайчан була? Татар телендә белмим. Әйдә, декабрьдә. Давайте декабрьдә. Сөйләштек. Аминь. Син вообще молчи. Теге җырың бигрәк заразный булды, көне буе шуны җырлап йөрим. Бабай на белом барсе, бабай на белом барсе. Эй, малай, киттек авылга, короче, чүп утарга. Авыл халкы безнең тырыш, мама, тыш, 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 тыш. Монда шундый күңелле, менә Рамил Әйметдинов белән Айгөл Рәхимова нәрсә турында да сөйләшеп йөриләр. Э, бәлки татар эстрадасына туачак яңа гаиләдер бу, бу инде бераз гына провокацион сорау. Шулай да э, менә үзегез күреп торасыз, Рамил безнең бүгенге кичтә фотограф буларак та э, үз эшен башкара. Хәзер инде без аның белән аралашып аларбыз. Рамил! Син бүгенге бәйрәмдә э, фотографмы, актермы, җырчымы? Җырчымы, актер, э, актер, автограф да, автограф да һәм актер. Һәм Рамил Айметдинов. Һәм Рамил Айметдинов исәнмесез. Ничек кәеф? Әйдә, кул биреп күрешик әле. Без бит синең белән сакалдашлар. Күрешкәнебез юк бит, шулаймы? Ничек кәефләрең? Аллага шөкер. Һәрвакыттагыча. Кара, син бит инде э, бүген нинди роль уйныйсың әле? Кем ролен башкарасың? Бүген мин э, башкарам Нурый исемле авылдагы егетне. Бу инде Булатның дусты булып санала инде, димме? Булатның дусты бик җиңел һәм яхшы роль. Сез бит инде Илназ Бах белән, димәк, сәхнәдә теге э, шундый дуслар, якын дуслар булып уйныйсыз, димәк, тормышта ничегрәк? Тормышта да шулай ук, ну, без э, дуслар дип әйтә алмыйм, ләкин э, барыбер яхшы танышлар, э, бик яхшы араласа, аралашабыз. Шулай ук әле монда бит инде шушы проект э, эчендә актерлардан, җырчылардан синең якташың да бар, Алсу Әбелханова. Икегез дә Ульян мишәрләре. Син мишәрме, кстати? Мин мишәр. А что, сизеләме ул акцент? Сизелми, шуңа күрә сорыйм. Әйе. Э, менә якташларың булганда эшләве җиңелрәкме? Җиңелрәк, чынлап. Э, беренчедән, Алсу Абелханова ул үзе кеше бик ачык, бик гади, шуңа күрә аның э, белән сәхнәдә бигрәк тә уйнарга бик яхшы һәм җиңел. Әле сиңа Айгөл Рәхимова ошыймы? Ошый. Шуңа күрә син фотога төшерәсең. Төшерәм. Бөтен кызлар белән төшерәм. Фотограф, фотограф. Молодец, Рамил Айматдинов. Әйттем бит, әйттем бит, мин сезгә әйттем бит. Ә күпләрегезнең яраткан җырчысы Гөлдания Хайруллина минем янәшемдә басып тора. Гөлдания апа, ничек хәлләрегез? Хәлләр, әлхәмдүлилләһ. Сез э, бүгенге тамашада нинди роль уйныйсыз әле? Миңа иң зур рольне бирделәр, абыстай ролен. Бу инде Ишанның ничәнче хатыны? Бу беренчесе буладыр инде. Иң олысы, име? Олысы. Ә, Сезнең моңа хәтле мондый проектларда катнашкан бар идеме әле театр солянкада? Беренче тапкыр гына әле, шуңа күрә бик дулкынланам. Гомумән алганда менә ничек сезгә шушындый театраль солянкалар теге күңелле узамы? Бик күңелле. Инде репетицияләрдә дә көлә-көлә эчләрем катып бетте. Сезгә уңышлар, э, сәхнәдә сезне күзәтеп торырбыз, яме? Һәм инде алга таба да шулай матур җырларыгыз белән безне сөендереп торыгыз, яме? Рәхмәт. Беренчесе соңгысы булмасын. Амин. Амин шулай булсын. Рәхмәт, рәхмәт. Абыстай әйтсә, хак әйтә. Ә тормышта бик тыйнак кына булса да, сәхнәдә инде усал образны башкаручы, Җиһанша образын башкаручы Рамил Галимҗанов. Рамил, ничек хәлләр? Әйбәт, Аллага шөкер. Менә сәхнәдә уйнап чыктым. Әйбәт булды кебек инде. Инде эт көтүе бу! Нәрсә булды, Җиһанша? Нишлисез сез монда? Ну-ка югалыгыз, кафирләр! Кем монда? Кем? Ә син, шахта шайтаны, күзеңне дә югал, бар! Ә синең башка чыгышларың калмадымы инде? Башка чыгышлар калмады. Ахырда теге баш ияргә генә. Ахырда калды, әйе. Ну менә Бу образда иң авыры миңа усал кешене уйнарга булды. Әй, син бит тормышта бик әйбәт бит инде тегеме. Ә монда ничек авыр булдымы э, башка рольгә кереп китергә? Ну, белмим инде, вроде ерып чыктык кебек инде. Элек катнашканың бар идеме әле мондый театраль солянкада? Мин театрда беренче тапкыр уйнау. Беренче тапкыр, әйе. Ошадымы соң болай сәхнәгә чыгып керү менә шулай итеп башка образда? Ну, әйбәт булды, әйе, ошады, Аллага шөкер. Үзеңнең концертларың ничек? Бармысын алып атып сорыйк әле. Әзерлекләр барамы? Менә мин карадым график, 28-сеннән башлана бугай синең концертларың, әйме? 27-сеннән башлана. 27-сеннән. Шуннан башлап җибәрәбез инде, әкрен генә. Әзер, уже әзерләндегезме? Әзерләндек. Без әзер башларга. Уңышлар, яме? Көтеп калам барысын да, тамашачыларны. Рамил Галимҗанов. Әле генә сәхнәдән э, җырлый-җырлый чыгып килүче э, Чәчкә, Чәчкә, синең кәефләрең ничек? Минем кәефләр бик шәп. Э, дулкынлану да бар, шатлану да бар дисәм ярый. Гомумән алганда менә сез бит инде абыстайлар бит инде беренче абыстаймы сәхнәдә. Сез теге сәхнәдә бит инде бер-берегезне бик яратып бетермәс, бетермисез. Тормышта ничек сез дусмы? Без тормышта әлбәттә дус, чөнки без Беренчедән, бөтенебез дә хатын-кызлар, бөтенебез дә әни кешеләр, бөтенебез дә җырчылар, бөтенебез инде күп еллар барыбер эшлибез. Бу эстрадада, әлбәттә, без дус. Алга таба тагын уйнар идеңме һәм нинди роль башкарасың килә менә шундый театраль проектларда? Мин әлегә әле аңлап бетермәдем, дөресен генә әйткәндә, чөнки бу минем беренче роль, әле уйналып та бетмәгән. Алга таба вакыт күрсәтер. Әгәр дә мин яхшы килеп чыкса, уйнарга мөмкинмен. Яхшы килеп чыкмаса, нәрсәгә уйнап торырга инде, шулай бит. Менә монда, дуслар, менә былай торып бер бастырыйм әле, син бик озын бит, име? Э, Раяз Фасыйхов шушында, э, ул инде бүген актер ролендә түгел, ә менә Озын түгел, бөек. Бөек, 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 бөек тә, бөек дисәң дә була, име? Раяз Фасыйхов актер түгел, инде тамаша залыннан карап торучы безнең шикелле. Раяз, ничек сиңа бүгенге тамаша? Бик кызык, бик үзенчәлекле. Э, бәлки Фәрит Бикчәнтәев күрсә моны Камал театрында. Тупларга бик кызык. Мин мин бөтен практически ул театраль солянкаларда катнашкан кеше. Бүген тамашачы буларак утырам. Молодцы, афәрин. Ничек, кайсы теге рәхәтрәк, чыгып уйнавымы яки инде тамаша кылуымы? Икесе дә рәхәт. Икесе рәхәт. Үзенчә рәхәт инде. Үзенчә рәхәт тамашачы булып утыру үзе бер кызык. Ә монда э, теге бигрәк тә беренче көн әле теге нитеп шомарып теге нитеп кенә баралар. Иртәгә тагын бер көн була бит әле безнең. Шуңа күрә. Монда шулай менә гармуннар, баяннар күтәреп йөри, аны кая алып киттең? Илназ сорады, теге мин инде әзрәк кенә булышам. Сәхнә артында шулай ук монтажер кебегрәк кеше инде. Монтажер түгел, принеси, унеси, давай не мешай. Аның дәвамы башкачарак булыр иде, димме? Э, ярар, уңышлар сиңа, Раяз. Сиңа монда аеруча күңелле, инде залда карыйсың да монда чыгып кереп теге бөтен булган ляпларны әйтәсең, шуңа күрә. Әй, аның ни халәте, чөнки без иң беренче проекттан бирле мин бу проектны бик яратам, шуңа күрә э, мин тулысынча менә шушы проектта. Уңышлар, Раяз. Яме, уңышлар сиңа. Театраль солянка һәм шоу-біз тапшыру алга таба дәвам итә. Һәм инде менә монда чибәрләрнең чибәре, матурларның матуры Алсу Абелханова. Алсу, ничек кәефләрегез? Кәефләр бик әйбәт, чөнки без бүген Зәңгәр шәлдә уйныйбыз. Моңа хәтле әле Зәңгәр шәлдә уйнаган э, юктыр индеме, хыялланган бармы? Э, хыялланганым да юк иде. Мондый классик әсәрен э, сәхнәдә уйнарга. Инде бүген безнең ремейк, шуңа күрә ул заманча. Шуңа карамастан, бик кызык, минем өчен яңа. Ишан хәзрәтнең бер генә хатыны ди, мин аңа икенче хатыны булып барам. Яңасын барыбер күбрәк яратачак. Менә мин Рамил Аймадиновтан сораган идем, якташларың булганда җиңелрәкме дип. Хәзер сезгә дә шул сорауны бирәсе килә. Менә бер генә булса да якташ булгач, барыбер җиңелрәкме шушында? Без барыбыз да дус, якташмы, юкмы, ана, аңа карамыйбыз, чөнки без артистлар барыбыз да ничектер бер тематикада, бер дулкында дип әйтик, шуңа күрә якташ булса да, коллегаң булса да безгә бик җайлы. Ә, менә бүгенге образың белән канәгатьме? Шуны гына сорыйм да. Канәгать инде, мин гел шундый усал хатыннарны уйнап йөрим инде. Яхшы, алайса уңышлар. Иртәгә тагын концертыгыз була, хәзер тагын сәхнәгә чыгасы бар. Уңышлар, яме? Рәхмәт бик зур, уңышлар сезгә, рәхмәт. Бүгенге тамашаның э, баш режиссеры Гөлназ Сәфәрова. Гөлназ, ничек узды, әйт әле? А, барысы да яхшы узды, Аллага шөкер. Э, э, гел алар өчен борчылып утырам. Күрәсең, битләрем яна минем, име? Чөнки һәрбер сүзне онытмасалар ярар, яхшы итеп җиткерсәләр ярар иде дип. Халык аңлады, күреп тордыгыз, халык ничек басып алкышлады. Артистлар барысы да афәрин, молодцы. Менә беренче елгы сезоны белән бүгенге концерт тамаша нәрсәсе белән аерыла? Менә теге сценарийсыннан тыш. Ну, елдан-ел шомара бара, әлбәттә, теге без бит инде үзебез дә шомарабыз, димме, режиссер ягыннан, сценарий ягыннан да э, камилләшә барабыз. Һәм э, безнең максатыбыз менә бу э, куйган планканы төшермичә, һаман өскә менү, өскә менү. Ә бу бик авыр, Байбулат, аны бит теге э, дәрәҗәне төшермәс өчен күп эшләргә кирәк, баетырга кирәк, һәм ниндидер алымнар уйлап чыгарырга кирәк. Ләкин минемчә безнең килеп чыкты, Аллага шөкер. Менә сез бит инде быел Зәңгәр шәл ремейк дип куйдыгыз, димә. Э, курыкмыйсызмы теге менә Зәңгәр шәлне, Зәңгәр шәлгә тап төшерәсез дип шелтә белдерүчеләр табылыр дип? Э, без бит моны алдан ук хәбәр иттек. Бу ремейк э, Зәңгәр шәлнең заманча, яшьләрчә версиясе дип. Һәм син әгәр дә караган булсаң, без монда контраст күрсәтергә тырыштык. Ягъни менә э, шушы э, классика һәм заманчалык. Менә аларны бергә кушкач, нинди микс килеп чыга, менә шулай халыкка тәкъдим иттек. Шул рәвешле без э, яшьләрнең дә игътибарын җәлеп итәргә телибез. Менә бу ниндидер сленглар аша, бу заманча алымнар аркылы халыкта кызыксыну уянсын. Менә бу халыкта түгел, ә яшьләрдә нәкъ менә. Димәк, инде безнең баш режиссер канәгать инде, димә? Баш режиссер канәгать. Канәгать, мин китеп фотога төшәм. Фотога, фотога, фотога төшергә җибәрәбез Гөлназны. Шулай итеп, дуслар, бүгенгә театраль солянка проекты ахырына таба тәмамланды. Әле тагын бер көн буласы бар. Э, бик кызыклы тамаша һәм инде шушы тамашадан өзекләрне без сезгә күрсәтергә тырыштык. Э, шоу без без инде йолдызлар турында да без э, шушы проект турында да барысын да беләбез. Кыскасы, безне карап барыгыз һәм инде бездән аерылырга ашыкмагыз. Шуның белән Татмус ТВ каналында Шоу Без тапшыруы тәмам. Яңалыкларны сезгә мин, Ленар Гыйләҗев җиткердем. Шоу Без, без йолдызлар турында барысын да беләбез.